Hayırlı kеш, siz Müslüm televizyonda tapşırıların qarayısız жаңалықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Узган атнада Müslüm кунаклар кабул итте. Милләттәшләребез 8-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены кысаларында килде. Җирлегебезгә бу көнне Россия Федерациясының 40 регионыннан 800-гә якын делегат аяк басты. Эшмәкәрләрнең безнең иҗат төркеме дә затып бирде. Бу көндә Müslümебез шым мәгънәсендә татар дөньясының үзәгенә әйләнде дисәк тә ялгыш булмас. Чөнки кунаклар җирлегебездә татар милләтенең яшәеше, авыл эшмәкәрләре тормышы, милли белем һәм тәрбия бирү, үткән тарихыбыз һәм киләчәгебез хакында җанлы мисалларда күрә алдылар һәм үзләренең югары бәяләрен җиткерделәр. 8 төркемгә бүленгән кунаклар өчен төрле юнәлешләрдә экскурсиялар тәкъдим ителде. Кунаклар район мәдәният йортында иң элек муниципаль район башлыгы Рамил Муллин белән очраштылар. Adım yasırğa niyet kıldı. Ruhi hem ahlaki üsüşke ihtibar verge. İktisat ikinci etapta üsürge tiyiş. Yaşlarımız şunda koyup üsürge tiyiş. Bugün biznes klaslarımız var. Yaşlarımızı okutabız. Buna jirlik bir yaktan iktisat yaktan üstte, ikinci yaktan ahlaki yaktan üstte, o vakta jirlikten kileşegi var. Nişekine olsa da bizim indi milletimizin saklap kalası kile, tilimizin saklap kalası kile, müslimimizin, avullarımızın saklap kalası kile. Шырашудан соң кунаклар мәдәният йорты спорт залында урнашкан күргәзмәне карадылар. Биредә дә алар татар халкының үткәне, бүгенге яшәеше белән таныштылар. Җирлегебездә эшләп килүче эшмәкәрләр һәм авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең продукциясын карадылар. Татар ашларыннан авыз иттеләр. Туган якны өйрәнү музеенда да кунаклар һәр залны карарга өлгерделәр. Шын татар әби бабайы белән бергәләп чәй эчтеләр. Кайнар кыйбак, тәбикмәк, шек-шектән авыз иттеләр. Мен Müslüm ягына гашык булып кайдым. Яшерәк чыгым булса, ике дә уйламас идем монда халыкның, мондагы сез менә бәхетле монда яшәгәнгә. Шуны хәтле гашык булдым. Табигатыгызга барлык здания менә әйтеп бетергесез хисләр белән кайтып китәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзәк китапхананың үзгә бизәлеше һәм җиһазланышы да кунакларыбызны таң калдырды. Алар биредәге заманча мөмкинлекләрнең күп булуы, иркен һәм якты заллар, булар барысы да китап укышларны активлаштырырга ярдәм итүенә үз күзләре белән күреп инандылар. Бик шаты безнең Муллин Рамил сезгә глава администрации. Мин аны элек беләдерем. Менә действительно ул күренеп тора, что ул шәһәргә сезнең җирәген бирә, башын Ниен инде менә бик похоже менә күп үзгәрешләр монда инде. Аның чыгышы бик яхшы булды бүген. Бик татарча сөйләшә яхшы. Шулай итеп бик канәгатьле, бик монда зур фикерләр белән куанып, гөрләнеп, значит, шулай итеп китәбез без. Алдагы тукталыш аграр киллият базасында булды. Биредә иңлек аларга Август Müslüm компаниясының техниклары һәм җир эшкәртү техниклары тәкъдим ителде. Кунаклар Агромастер җитештерү компаниясе, Müslüm хуҗалыгара төзелеш оешмасы ясаган бүлмәләр, укыту һәм производствога өйрәтү класслары белән якыннан таныштылар. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгедә кунакларда аерым кызыксыну уятты. Биредәге җиһазланыш түгәрәкләр өчен уңайлы итеп ясалган бүлмәләрдә булып, алар укучыларның эшләре белән таныштылар. Аларның түгәрәкләрдә шөгыльләнүләрен карадылар. Müslüm минем өчен ачыш, бик яраттым, чисталык, пөхтәлек, кайларда гына йөрмәдек, менә фақат соклану хисләре генә булды. Рәхмәт Müslüm халкына, рәхмәт сезгә шушы матур вакыйганы, гомумән шараны оештырганыгыз өчен. Минем уемда бар шундый халкым минем тапшыруын Müslümдә килеп төшерергә хыялым. Район үзәк хастаханәсендә кунакларның үзенең эстетик бизәлеше, заманча җиһазланышы белән әсир итте. Агромастер җитештерү компаниясе белән кунаклар килү белән кызыксынганнар иде. Шуңа күрә дә компанияга баруны алар бик шатланып кабул иттеләр. Биредә аларны компанияның генераль директоры Илгиз Исламов үзе каршы алды һәм компанияның шәнлеге хакында таныштырды. Безнең татарыбызда бай оешмалар күп, ләкин авыл хуҗалыгына техник ясаучы менә ул бердән-бер дип әйтергә була. Икенчедән менә күрәсезме, ул сатучы түгел. Ул эшкәртүче генә дә түгел, ул сатучы гына да түгел. Башта үзенең техникасын эшли, үзенең басуларында үткәрә испытание, уңышны алып сала, аннан соң әйтә. Агромастер җитештерү компаниясе һаман җитәкчесе Илгиз Исламов эшчәнлегенә Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе Ринат Закиров та югары бәя бирде. Менә Илгиз әфәнде кыска гына сөйләде. Чыннан да бу безнең шушы милләтебезнең рухы яңадан 90 елларга мөмкинлек булды бит. Анда хәтта басылып яшәгән калды. Мөмкинлек булмады.
булган халык. Менә шушы еллар içinde генә дә аякка басып, менә шушы үзенең бөтен мөмкинлекләрен тормышка ашырган кешеләрнең берсе иде. Агромастерда кунаклар цехлар белән таныштылар. Алардагы заманча җиһазларның эшләвен күзәтеп, җитештерелгән авыл хуҗалыгы техникаларын зур кызыксыну белән карадылар. Мероприятиеда беренче тапкыр, когда меня әйткәннәр иде фермаларга барабыз дип, мин үзем ферма хуҗалыгыннан мин уйладым, спортивка киеп барырга, кроссовки кияргә, чөнки пешерак булыр дип уйладык. Но оказывается, здесь бик чиста, меня бик охшады, туфли белән костюмда гына йөрергә кирәк. Шундый мощный, нык зур мотивация алды менә монда. Күрәмәйме, кешеләр, эшмәкәрләр бик көчле, нык көчле, республика күләмендә, әйме, даже Россия күләмендә беренче унлыкка керә торган дисәң дә була, теге нис белән инде уровень белән караган чагында бик көчле эшмәкәрләр. Менә шуларга карап, тагын да эшлисе килә. Менә бу җыенны, безнең җыенны, конгрессны дөрес эшләгәннәр Мөслим районына алып килеп. Мөслимгә килеп бик күп әйберләр күрдек. Шуннан да бик горурланам сезнең Мөслим белән, бик матур уңган халык яши монда дип үземә шундый кирип калды. Күп әйберләргә өйрәнәсе бар, моннан карап, үрнәк алырга була. Мөслим җирлегендә бик күп эшләр яшьләр өчен, киләчәк өчен эшләнелә. Бүген мин районны таный алмыйм. Дөресен әйткәндә, сүзсез калдым, шункайлык ошады. Беренчедән бу бик көчле хезмәт инде главаның. Главагыз бик тырыш, бик шундый ягымлы эшчән кеше. Үзебез өчен инде без монда бик күп опыт җыйдык. Инде шул ук фермерларга карата кайдадыр ниндидер үзгәрешләр кертергә, кайдадыр яңалыклар кертергә инде бик бу безнең өчен бик шундый көчле информационный поток булды инде. Очрашуны йомгаклап, Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе Ринат Закиров рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мөслим районының соңгы еллардагы уңышлары турында республикабызда соңгы елларда ишетелеп тора. Шуңа күрә бездә кызыксыну туды, чыннан да бөтен илдән җыелган милләттәшләребезгә күрсәтерлек нәрсә бар икән дип мин менә махсус карарга килгән идем. Менә шушы танышу чыннан да мине үз фикеремдә ныгытты. Әйе, мөслимләр бу көнне тагын бер кат үзләренең уңганлыкларын, бердәмлекләрен исбатладылар. Мөслимгә кичке иңгер төшеп, кызарып кояш байганда кунакларыбыз Мөслим белән саубуллашты. Бу минутларда аларның күзләрендә милләтебез өчен горурлану да, Мөслим җирлегенә, биредә яшәүче халыкның яшәешенә соклану да, көн дәвамында йөреп, күңелләрендә зур урын алган матур төбәк Мөслим белән саубуллашу да чагыла иде. Фәрдә Гайнтинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Кунаклар Дамир Шәңгәрәевнең Чайка фермер хуҗалыгында да булды. Тойгылда авылындагы Файыз авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативына һәм Калимуллин гаилә фермасына да кирделәр. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева. Мөслим районы уңган һәм тырыш халкы белән тотамыны килгән кунакларда билгеләп үтте. Делегация Дамир Шәңгәрәевнең Чайка хуҗалыгында зур кызыксыну белән предприятиенең эшчәнлеге белән танышты. Кошчылык белән аклап шөгыльләнгән хуҗалык грипп вакцинасы ясау өчен эмбрионнар да җитештерә. Сер түгел, кошчылык тармагы Мөслимдә башка районнар белән чагыштырганда күпкә өстенлекле. Бик чиста, матур город шундый. Монда да карыйм авыллар яхшы тора, татарлар яхшы тора. Мин крестьянско-фермерский хозяйство миндә, ат тотам, тяжеловоз, советский, русский тяжеловоз икке. И 40 тотам, дилбаевский, казахский породы. Безнең бит әбиләр монда предкалар торды. Алар Сибирьгә киттеләр. 18 елларны голодный вакытларда шул репрессировать иткән. Бар, вот шунда торабыз Сибирьдә, монда шул килеп карыйбыз инде менә сездә яхшы инде монда ничек вообще не. Словами не сказать. Чираттагы тукталыш Тойгылда авылындагы Калимуллин фермер хуҗалыгы. Бу гаиләдә 3 фермер, мөдәррис, киленнәре Гөлгенә һәм уллары Руслан Калимуллиннар моннан 3 ел элек 1 гектар җир алып үзләренең эшләрен башлаган. Бүгенге көндә менә 2 торак төзедек. 2018-дә 3 миллион грант тоттык начинающий фермер программасында. Шул хисапка 50 башка яңа торак и 50 баш
тоқымлы Герефорд үгіз сатып алдық. Планнар енді шушында пока шул Герефордны развивать етірге. И маточный поголовье өзімізнікі болып, бұзаулар что өзімізнікі болды дейін. Фойд Шеймурзин жетеклеген фаиз жәмғиятында да болды қонақлар. Береде ошы сүт продуктлары сүт, кефир, ряженка, қотық ясала. Кооперативның сүт продукциялары район кибетлеріне де сатуға қойылған. Біздің фаизы кооперативі ылпақалардан халықтан енді и крестьянский фермерский хозяйстволардан судьябыз. Етіштіреміз біз қотық, кефир, ряженка, ну как бы кисломолочные продукции и май. Планда бар енді біздің тағын бір сех салырға, сыр сех была енді. Где-то күнге 5 тонна готовый продукция шығатырған байнымдан. Район үзәгіндегі құяшқай балалар бақшасының нелері қонақларны қоршы олырған нықлап әзірленгеннер иде. Театралләштірілген тамашаға біргіне қонақта битараф қалмады. Сізді мына бұл неде бірінші тапқыр мен енді. Ну, биграк понравился. Красиво все, молодцы. Бек зур рахмат сізге. Қаршы алыңыз, яқшы қылан. Бұғаша айттыңыз, бек зур рахмат. Исан болыңыз. Жырға мұңға тілге ұста мүслимлілер жер жеміртіп ішлі де матур етіп yolda ете білі. Шүкір, көрсетірлік, мұқтанырлық әйбірлері біз көп біздің. Лилия Шаймиева, Динар Менхажев, Мүслим телевидениесі. Халыққа бушлай юридик ярдәм күрсәтү традицияға айланды. Әлеге шараны Бердәм Россия сәяси партиясы оештыра. 19 март көнне райондашларыбызга тагын бер тапкыр бушлай юридик ярдәм алу мөмкинлеге тудырылды. Теманы Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Бердәм Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлеге башкарма комитеты бүлмәсендә узган түләүсез юридик ярдәм күрсәтү көнендә 11 райондашыбыз мөрәҗәгать итте. Әлеге чараның мөһимлеге турында Бердәм Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлеге башкарма комитеты җитәкчесе Сәвия Хабирова сөйли. Мені Бердәм Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлеге башкарма комитеты җитәкчесе буларак бер сорау борчый. Бу юридик ярдәм көнен без инде радиодан объявлять итәбез, газетада чыгарабыз, ләкин инде ярдәм сорап килүче кешеләр бик әз. Минем әйтәсем килә инде менә монда килеп, безнең бүлмәгә килеп, бик күп кенә сорауларга җавап алырга була. Бу көнне гражданнарның сорауларына район пенсия фонды җитәкчесе Фәрида Ганиева, суд приставы җитәкчесе Гөлинә Сахбиева, нотариус Мансур Мөҗипов, техник инвентаризация үзәге җитәкчесе Илһам Садриев, адвокат Рамил Латыпов җавап бирделәр һәм юридик ярдәм күрсәттеләр. Приходят на прием граждан с различными вопросами, как по установлению пенсии, как по компенсационному уходу. И, например, вот женщина была, и она попросила уточнить вопрос по установлению группы инвалидности для детей. Были даны рекомендации, человек был удовлетворен, что пришел, получил бесплатную консультацию с первых уст. Бүгенге котлаулы заманда юридик ярдәм һәркемгә кирәк. Шуңа күрә дә түләүсез юридик ярдәм күрсәтү көннәрен райондашларыбыз көтеп алалар һәм бик теләп катнашалар. Фәрида Гайнетдинова, Динар Менхажев, Мөслим телевидениесе. Инде хәбәр итүебезчә 2019 ел Мөслимдә рухи әхлакый үсеш елы дип игълан ителде. Рухи әхлакый үсеш буенча районда 5 еллык программада кабул ителде. Программа буенча һәр бүлек эш планын булдырды. Социаль яклау һәм опека бүлекләре оештырган чарада рухи әхлакый үсеш программасын тормышка ашыру максатында үткәрелде. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар тәрбияләүче әтиәниләр белән Наз исем астында клуб эшчәнлегенең киңәйтелгән утырышы үтте. Түгәрәк өстәл артында социаль яклау, опека, пенсия бүлеге белгечләре белән берлектә әңгәмә дә үткәрелде. Мөслим муниципаль районының 2019-2023 елларга рухи һәм әхлакый үсеш программасы кысаларында үзебезнең социаль яклау бүлеге тарафыннан инвалид бала тәрбияләүче әтиәниләр арасында Наз клубы проекты эшчәнлеген башлап җибәрдек. Бүген шушы Наз клубы проектының беренче утырышы шушы мизгел яшьләр үзәгендә уза. Монда инде без райондагы инвалид бала тәрбияләүче әтиәниләрне чакырдык. Мөмкинлекләр шикле балаларга реабилитация үзәгеннән минзәрәдән килүчеләр бар икән ишеткәчтем, безгә хәбәр иткәч инде безнең кебек балаларны да шул үзәккә алып барып буламы дигән соравым бар инде. Диагнозларына карап бит инде төрле үзәкләргә безне алмыйлар. Шуңа менә шул сорау кызыксындырды. Аннан соң инде пенсия фондына берничә сораубыз бар инде. Җирлегебездә инде тәрбиягә бала алган гаиләләр бик күп. Мин инде үзем икене тәрбияләп үстердем. Менә тагын 2 бала инде бүгенге көндә тәрбияләнә. Бала тәрбияләгәндә инде сораулар бик күп туа. Шуңа күрә монда түгәрәк өстәлләр кирәктер дип уйлыйм.
Әңгәмәдә Минзәлә шәһәрендә урнашкан умырзая тернәкләндерү үзәге белгечләре дә катнашты. Тәрбиягә бала алган һәм гаиләдә сәламәтлекләре шикле бала тәрбияләгән әти-әниләр алга таба да мондый очрашуларда катнашырга теләк белдерде. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Район ішкі эшләр бүлеге актив тормыш алып бара. Үз эшчән сәнгатьтә дә катнашалар, спортта да сынатмыйлар, вазифаларында намуслы башкаралар. Шуңа мисал, районның ЮХИДИ бүлеге ел сайын яхшы күрсәткечләргә ирешә. Участок инспекторы Айдар Фәхразиев исә берничә ел рәттән иң яхшы участковый исемен ала. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Район ішкі эшләр бүлегендә тантаналы җыелыш узды. Онда отставкадагы полковник Татарстан Республикасы Ішкі эшләр министрлыгының ЮХИДИ ветераннар советы рәисе Иван Гафуров та катнашты. Совет ветеранов объявил 3 конкурса по республике. Это первый год это среди экипажа дорожно-патрульной службы по категориям отделов внутренних дел 1, 2, 3 и 3 управления. Кроме этого, еще среди участковых уполномоченных также объявлен конкурс по обеспечению безопасности дорожного движения. Иван Гафуров билгеләп үткәнчә, Мөслим районының ЮХИДИ бүлеге ел сайын яхшы күрсәткечләргә ирешә. Узган елның 4нче квартал нәтиҗәләре буенча иң күп хокук бозуларны ачыклаган участок уполномоченные Айдар Фәхразиев советның күчмә вымпелы һәм акчалата сертификат белән бүләкләнде. Безнең инде основной задача профилактика правонарушений, выявление и пресечение инде. Шулай ук инде юл хәрәкәте иминлеге куркынычсызлыгын тәэмин итү, безнең тарафтан правонарушительләрне кисәтү, вакытында выявлять итү. Бу Айдарның беренче генә җиңүе түгел әлбәттә. Үз эшен яратып һәм намус белән башкарган хезмәткәр һәр вакыт мактаулылар рәтендә. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. 15 мартта бөтен дөнья кулланучылар хокукларын яклау көне билгеләп үтелде. Без үз хокукларыбызны беләбезме? Мөслимдә кулланучыларның хокуклары бузылганы бармы? Коллегаларыбыз райондашларыбызга шушы сораулар белән мөрәҗәгать итте. 1994 елдан башлап 15 мартта Россия Федерациясында кулланучылар хокукларын яклау көне даими уздырылып килә. Халык үзенең хокукларын беләме? Кулланучылар хокукларын бозу очраклары белән күзгә-күз очрашканнары бармы? Әлеге сорау белән без респондентларыбызга мөрәҗәгать иттек. Минем анда әйбергә очраганым да юк. Инде очрарга язмасын да. Әмма ләкин инде мин әйтәләм аны кем ашыга, кем ашыктыра, шул чагында гына бу хикмәткә очрарга мөмкин. Ә мин ашыгучы кеше түгел. Мин инде төрле магазин кибеткә йөрим, төрле товар алам. Но районыбыз җирлегендә кулланучылар хокуклары сакланмаган, якланмаган, ишеткәнем юкмы, тыңынаганым юкмы, үземнең юлыкканым юк. Мин канәгать. Әлбәттә инде ул бит инде еш очрый торган хәл, к сожалению. Шундый очракларга очраган булды инде, но без бит инде яшьләр булгачтан күрәбез, аның срок өтмәсен өйдә булса да карыйбыз да, кире алалар. Алай теге кире алмыйча интектергән чакларга очраганым юк менә ансы. Но әлбәттә бит инде безнең картлар бар, күреп бетермәгән кешеләр бар. Алар инде, наверное, страдают аның аркасында. Шуңа күрә магазиннарда менән насчет этого ответственныйраклар булсыннар иде инде, сатучылар. Юлыкканым юк, Аллага шөкер. Үзем дә булмаска тырышам. Теләсәне сорап интектермим продавецларны. Нашулай моторны яшәп тик ятам. Кешенең һәркемнең дә ушы бар бит инде. Үзенә кирәк әйберне алганда датсын, изготовлениясын бөтенесен карарга тиеш бит. Карап алсыннар. Менә дигән була. Кулланучыларның хокугын бузуга юлыкканым юк, Аллага шөкер. Мөслимлекләр особенно яхшы эшләйләр, молодцы. Сез үзегез? Туры килсә дә, аларның күңелләрен күтәрәм дә, алар бик тиз генә төзәтеп бирәләр миңа. Халыкка хезмәт күрсәтү һәм ихтыяҗларын канәгатьләндерүдә өзеклекләр булмаганда, халыкның ризасызлыгы да булмаячак. Сыйфатлы продукция гына түгел, бер-береңә булган яхшы мөнәсәбәт тә мөһим роль уйныйдыр бу очракта. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Бүген Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә татар теле һәм әдәбият укытучылары җыелды. Алар мәгънәле үткән гомерләр мирас булсын буын-буынга дип исемләнгән семинарда катнаштылар. Семинарда күтәрелгән мәсьәләләр турында Фәрида Гайнетдинова репортажында.
Әлеге семинар район татар теле һәм әдәбияты укытучыларының район методик берләшмәсе тарафыннан үткәрелде. Семинарның максаты хакында район мәгариф идарәсенең милли мәгариф буенча методисты Нурания Шаймарданова сөйләде. Бүгенге көндә татар теле һәм әдәбиятын, ягъни туган телне укыту мәсьәләләре көн үзәк мәсьәлә булып тора. Һәм инде безнең ел дәвамында төрле татар теле һәм әдәбияты укытучыларының бәйгеләре эшләп тора. Менә яңарак кына иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бөтен Рәсәй күләм конкурста без номинация җиңүчесе булдык. Семинарга бүгенге көндә лаеклы ялда булган татар телчеләре дә чакырылган иде. Алар бүгенге мәгариф белән элеккеге белем бирү системасында аермалыкларның күп булуын һәм мөмкинлекләрнең зур булуын билгеләп үттеләр. Гөлназ Җәлилова да инде яңаша дәрес күрсәтте. Балалар дәрестә үз фикерләрен әйтәләр. Менә бик җөмләләрен төзек, матур итеп төзиләр. Һәм шулай ук укытучы да инде үзе бик яхшы аңлата, яңа технологиялар куллана. Гомумән менә шушы әле бит тагын да без әле караячакбыз. Инде бары тик яхшы теләкләргә җиткерәсе килә. Семинарда катнашучылар өчен ачык дәресләр, мастер-класслар, аукцион дәрес тәкъдим ителде. Чараларда кунаклар күзәтеп кенә утырмадылар, үзләре дә актив катнаштылар. Түгәрәк өстәл артында уй-фикерләрен уртага салып сөйләштеләр. Бүгенге үткәрелгән чара бик уңышлы дип уйлыйм, чөнки үткән буын укытучылары һәм бүгенге буын укытучылары белән очрашу иң кирәкле әйбер. Без алардан үткәннең методикасын алабыз һәм киләчәккә шушы методикаларга нигезләнеп яңаларын да үстереп эшләргә җыенабыз. Семинар киңәшмәләр күп очракта озак һәм ялыктыргыч уза. Әмма Тукай исемендәге мәктәптә узган семинарда катнашучылар ялыгып утырмадылар. Киресенчә, актив катнашып, үзләренә бик күп яңалыклар алып кайтып киттеләр. Шуңа күрә дә мондый очрашуларның мөһимлеген һәм ешрак үткәрелсен иде дигән теләкләрен җиткерделәр. Фәридә Гантинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслим халык театры райондашларыбызга ел сайын яңа әсәр әзерле. Быел театр Мостай Кәримнең ой тотылган төндә трагедиясын тәкъдим итә. Бу минутларда Мөслим районының мәдәният йортында райондашларыбыз спектакль карый. Район мәдәният йорты үзешчәннәре бу көннәрдә репетициялар ясый. Халыкка тәкъдим ителәсе спектакль Мостай Кәримнең ой тотылган төндә дип атала. 3 пәрдәлек трагедияны Мөслимнең халык театры сәхнәләштерә. Әлеге спектакльне 19 март көнне Тугаш авылы халкы тамаша кылды инде. Төп рольләрне башкарган Илфират Зәйниев, Фәнис Абдуллин, Рүзәл Минхажев, Рауль Тимкиннарның образга керүләрен без кызыксынып карап кайттык. Бу көннәрдә Мостай Кәримнең спектаклен куябыз, әзерләнәбез. Бу спектакльдә безнең клуб эшчеләре һәм читтәге оешмалардан катнашучылар бар. Спектакль элекке заман тарихын чагылдыра. Бик көчле спектакль. Без инде менә Мөслим халык театры белән ой тотылган төндә спектакльне сәхнәләштереп өйрәнеп ятабыз. Безгә инде менә миңа Аксакал ролен бирделәр. Элеккеге заманның башкортча язылган әсәр бик кызыклы һәм тарихлы. Мондай рольдә инде бик күптәннән уйнаган юк. Ничектер үземә дә кызык һәм коллективта шулай кызык. Тарихи драма бергенә кешене дә битараф калдыра алмый. Пьеса Башкортстанда 17нче гасырда бара. Пьесаның драма каршылыгының нигезен халык гырыф-гадәтләрен кабул итмәү тәшкил итә. Автор әлеге пьеса аша тамашачыны гади кешелек кыйммәтләрен аңларга кирәклегенә төшендерә. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең Күбәләк һәм Миләшкәй балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр Туган як музеенда кунакта булды. Нәниләр экспозиция залларын карады, Әюп балаларыбызның яшәү рәвеше белән танышты. Мавыктыргыч экскурсиядан Лилия Шәймиева репортажы. Туган як музеенда борынгы бабаларыбызның гырыф-гадәтләре яшәү рәвеше һаман да сакланадыр кебек. Татар өен хәзер музейларда гына күреп белгән буын балалар әлеге экскурсияга чын мәгънәсендә куанды. Музей хезмәткәре Венера Мирхаҗиянова балаларга мичтә ипәкәй пешерү сире турында да сөйләде. Бишек, үрелгән чабаталар татар рухын саклаган традицияларга да тукталды. Мичтән чыккан икмәкне ашау экскурсияның иң күңелле мизгелләре булгандыр. Балалар бакчасы белән һәрдаим эшләп киләбез. Бүген инде безнең музейда Күбәләк балалар бакчасы һәм Миләшкәй балалар бакчасы кунакта булды. Алар өчен
ипи кадере дип исемләнгән тематик тема үткәрелде. Балалар музейның башка залларында да булдылар. Хайваннар, үсемлекләр, кошлар дөньясын гәүдәләндергән табигать һәм археология, этнография залларында балалар бик күп экспонатлар белән танышты. Истәлеккә фотога да төштеләр. Без Күбәләк балалар бакчасыннан зурлар төркеме килдек. Балаларга музейда бик нык ошады. Бу инде безгә тарихны белү һәр даим кирәк. Балалар белән тәрбияви чаралар һәр вакыт үткәреп торабыз. Шуның өчен музей белән безнең һәр вакыт элемтәбез өзелми. Музейда беренче тапкыр кунакка килгән идек. Апалар бик тәмле әйберләр пешергәннәр. Тәмле ипиләр ашадык. Отрабиләр күрдек. Беренче тапкыр килдек музейга. Бүтән әйберләр күрдек. Кызык әйберләр, рәхәт монда. Бу көннәрдә музейның мөһимне сурәтләгән стендлары да үзгәртелеп, яңалары куелды. Күргәзмәләр залы да яңартылды. Музейдан бер кайчан да кунаклар өзелми. Бу аңлашыла да. Һәркемнең булган яңалыклар халкыбызның үткәне белән якыннанрак танышасы, үткәнебез турында күбрәк беләсе килә. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Наша жизнь не стоит на месте, заставляя двигаться только вперед. Но цена одной ошибки может быть очень высока, если вовремя не сбавить обороты. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом Госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом Госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Yaşağımda var dünyanı jinger sımman idim sınavlarda Gülsün atmışağına kildim Tınlamış etken kengashlarni Min xota qildim Narkotikning hazır kuchsiz bir quli bo'ldim Tizlendim jonsiz kuchsiz kelish Yilmayuv unsunda menim tira-yunim Qo'rqinish tishqonim og'u surishig'a olmim shu qorong'idan qutqarig'iz bu og'udan